Төзүче. Күкне чуарлап, йөзә болытлар. Болытка җитә без салган йортлар. Һәрбер кирпиче безнең кул көче. Нинди иҗатка булдыклы кеше. Файдасыз яткан таштан, балчыктан чыга ул калкып буш бер чатлыктан. Башта ул әле нәкъ биләүдәге яшь баласымын биләп алынган. Биләгән аны такта челтәре. Юк әле каны, юк әле тәне. Тиз басар сафка, ул үсеп җитеп, карап торырсыз исегез китеп. Кем яшәсә дә бу матур йортта, бу йортның туган көнен онытма. Тормышның үтсен кызыклы ямьле, күчкәч күңелле үткәр бәйрәмне. Бер теләк сиңа, сүзем юк бүтән. Төзүче өчен бер бокал күтәр. Бу йортлар бездә, туарлар йөзләп, тудыра аны иҗат һәм хезмәт. Муса Җәлил, 1943 ел, октябрь айы.